Сәлам дуслар. Һәр кемнең йортында истәлекләр саклаучы гаилә альбомы бардыр. Кулымдагы әлеге фотосурәтләрнең хуҗаларының 4 кызлары бар. Барысы да өлгер, нәниләр, шая, үткер. Хәзер алар турында тулырак. Кызым Залина, әйдәле уйнайбыз тупларым белән. Мен сине фотога төшерәм, әтиең кайткач эштән күрсәтәбез ничек Залина уйнаганын, ниме кызым? Әйдә миңа туп бир әле. Әй, әнә шулай уйнайбыз, бир әле миңа. Ай, зур, кызым бәхтең булсын. Әйе. Үскәч кары янасың рәсемнәрен кызым үзенең иң булырсың. Кара әле миңа да туплар тотып төшереп качка уйна әле. Әйдә бәбәйне карап килик әле кызым, Сәйдә нишләмәгән безнең анда? Кай бәбәйне куллабызмы? Кызым, телевизорга төшерсен җуклап ятасың. Без әтиебезгә 5 кыз булдык хәзер. 4 кызым бар үзем 5-нчесе. Тәҗрибә бар инде, бер атлы 2 кыз алып кайткан. Улы кызларым да бер атлы туганнары шулай һәрберсенә. Беренчесенә 16 яшь, Залин кызым. Шунда куйым, бәбәйне куйым. Бәбәйне яткырыйм. Беренчесенә 16, икенчесенә 15 яшь, тоже бер атлап кайткан ик. Буларын да былтыр менә Залина дөньяга туды. Быел бәләкәйчебез 3 ай була инде тиздән Саидага. Залинаға яшьтә 4 ай. Яшьтә 1 айды бәләкәйне кайтканда. Ничексең менә бер артлы балаларны үстерү, аның бит үзенчә башка төрледер мәшәкатьләре. Мин уйлыйм, әгәр дә мин сразу бәбәй алып кайтмаган булсам, икенче елны ук, анасы күпмедер арадан алып кайтырга авыр булыр иде. Чөнки улларым менә минем икесе бергә үсте, мин эштә, алар берсен-берсе карашып, берсенә-берсе иптәш булып һәр вакыт. Садикка биргәндә даже тәрбиячеләр аптыраганнар, гомрәндә күргәнем юк дип. Олысына 3 яши, бәләкәйнә дим инде 15 яшендә ул кызга. Яшьтә 7 айда садикка бирдем. Икесе бер группада иделәр алар ул вакытта. Садикка алырга баргач тәрбиячеләр әйтәләр: "Абау 3 яшьлек баланы монда икәнен күргәнем гомергә юк иделәр." Чөнки ашарга утырганда башта ул бәләкәен ашата ди, аннан үзе ашый. Йокларга ятканда башта бәләкәен йоклата, аннан үзе ятып йоклый ди. Гаршукка да бөтенесен шулай. И икесе бергә булгач миңа ничектер тынычрак. Кичкенәсен бит бик соңлап алып кайткансыз. Андый батырлыкка ничек җөрьәт иттегез сез? Күңелем 8дә минем әле һаман да. Ничә яшькә алып кайттыгыз соңгысы? Әйтмик. 40 яшь тулды алып кайтуыма. Бәләкәй Залинсын менә нәкъ 39 туган көнемдә туган көнем алып кайттым, үземнең нәкъ бер көнне булды туган көннәребез. Зурларын тапканда, үзем яшьрәк булганда, бүтәнчәрәк ничектер җиңелрәк каралгандыр инде ул. Хәзер төпләбрәк уйлап, ничек микән, сәламәт микән барсы да, ничек үстерергә микән дип бар якларын уйлыйсың барыбер. Ничектер ныграк борчылдыра. Сәламәтлекләр үзебезнең булсын дисең бит инде, Ходай гомер биргән булсын дисең, аларны аякка бастырырга да. Шулай да әнә елмаялар үтә. Аллага шөкер. Алар белән бергә үсеп, яшәреп, шайтырып, яшәп ятабыз мәш килеп. Бергә уйнап яшәккә кире кайттык, Аллага шөкер. Менә урамнарга чыга башлагач проблема бит инде. Сез ничек урамда йөрисез? Урамда дөресен генә әйткәндә әйбәт булды, Алексида җәй көне тудылар. Уллары каникулда иде, бакчада гел булдык инде бергә булыштылар бик яхшы. Әтисе дә отпуска алды бәләкәй хөрмәтенә. Бергә булыштылар. Инде уку башлангач хәзер, әтисе эштә булганы кичкә кала инде, көндез икесе белән чыгуы мәшәкатьле. Җайсыз. 2 коляска тып булмый бер юл. Сезнең иң бәхетле көнегез 8 марттыр мөгаен. Безнең өчен бәхетле, ләкин кунаклар килергә ул көнне бик батырчылык итмиләрдер инде безгә имез. Әтигез чәчәкләр белән кайта. Әтигә Алла ярдәм бирсен инде, әти чәчәкләр белән кайтан, сәйе бүләкләр барыбызга да тия, Аллага шөкер. Әтигә тагын да бәйләм. Без әтине көндә име кызым, эштән кайтканда жүгереп каршы алып име Залинасы бигрәк тә. Папа инде телдән төшмәй, җуклаганда да папа, уянганда да папа. Мәйтәм кайыр вакытта битте даже әтисе. Иде, ул папа. Әтисенең яраткан кызы инде монсысы. Яшь чактагы бәбәйләү белән 40 яшьтәге бәбәйләү аерыламы? Ул искә төшерергә дигәндәй процесс нәкъ шул ук инде ул барыбер бердә җиңел нәрсә түгел. Шуңа тәмле дә бит инде алар тугаштан. Йөрүе әлбәттә инде авырлы вакытта, хәзер авыррак, элегрәк алай бик сизелмәгән инде яшь вакытта. Шулай да Аллага шөкер исән сау кайттык.
Böyle oldu. İkincisi ima sen joylarak oldu tegisi olarak biraz. Hazır javaplılık kübrek dip oylayman demin baribir. Belki yaşırak şakta tege zorlары bilen bik sezilmegen de endi ошондо өзүм да яш, алар да белекей эле birge ошондо ойнап өскөнбүз энди. Hazır kübrek terbiye турында ыныгыраак ойланыла барыбыр, улууларын да унутуп болмой бит энди, аларын да окурга кирге керек. Менә hazır окууну битерге Улысы 10-да укый, икенчиси 9-да укый бер-бир артлы. Барышында уйланыла инде. Әби булырмын инде дип уйлаган инде. Яшәни булып куйдым бит, аларга да о практика тәҗрибә. Була инде, алар бөтенләй булышалар, бөтен нәрсәдә, Аллага шөкер. Ашатуын, эшертүен, чукатуын, жуындырып бөтенесе алар белән бергә эшлибез. Бәйрәмнәрне ничек уздырасыз? Безнең үзебездә гаилә, мен үзем зур бит, мен үземдә яшәсем, гаиләдә үстем. Без үзебездә 4 бала, мин зурысы. Һәрберсенең хәзер үз гаиләсе, менә августта бәләкәйендә өйләндердек инде никашны. Һәрберсенең үз балалары, без бөтенебез үзебез җыелсак тагын бик күп кеше җыелабыз. Бөтен бәйрәмдә шау-гөр бергә җыелып бердәм үтәләр. Аллага шөкер, туган көннәр, бөтен бәйрәмнәрне бергә уздырабыз. Әтиәнем дә, әби бабам да исемнәр минем әле, Аллага шөкер. Халык әйтә бит шулай дип, бәбәй кайткач олорак яшьтә хатын кызның организмы да яшәре, үзе дә яшәре диләр. И балалардагы акыллырак, уңганрак булып туа диләр. Дөрес сүзләр, мен дә ышанабыз шуңа. Күп кешеләр кайта хәзер, мин яхшы карыйм аңа. Әгәр дигән Ходай Тәгалә бирә икән ул баланы, туасы җан биргәнгә җан бирә ди, Аллаһ Тәгалә ташламый. Исәнлек, саулык булса, гомер биргән булса, ятим итмәскә инде шул үстерергә ясын Алла бирсә. Менә үзигә барганда әйтим инде, 4нче кызымны алып кайтырга җыенам дигәч, үзе караган апаң әйтә, "Эй, ди, сез 4нче сынап кайтырга җыенасыз. Монда минем ди бер кыз килде дә 2нче сынап кайтырга куркып ята, алып кайтмыйм, наверное, дип әйтә ди. Алып кайтыгыз, алар тәмле, аларга карап яшәрәсең. Киләчәктә кем белән нәрсә көтә? Шул балаларга бөтен өмет, аларда тәрбияләп, яхшы иттереп, белем биреп, исән сау гына үстергә ясын Алла бирсә. Алар ышаныч, өмет бит инде. Алардан башка мин тормышны бөтенләй күз алдына китерә алмыйм. Тормышның бөтен мәгънәсе шул балаларда бит инде. Алар белән рәхәт. Табыгыз. Ходай бирә икән, алып кайтыгыз. Куркырга кирәк түгел. Хәзер Аллага шөкер, бар да бар. Әле без үстек бит, әле ничә бала. Магазинда әйбердә юк идерсең генә әйткән талуннар заманасында. Хәзер Аллага шөкер, бөтен нәрсә бар бит, исәнлек кенә кирәк. Балалар булган йортта бәйрәмнәр булмый тормый. Шул бәйрәмнәрне ямьләндереп җибәрү өчен мин сезгә бүген кирпе торты тәкъдим итәм. Моны әзерләү өчен без бисквитны ваклыйбыз. Кибеттән сатып алган бисквитны менә без хәзер ваклап шушылай вак кисәкләргә ваклыйбыз һәм аны крем белән бутыйбыз. Крем ясар өчен без 500 грамм ак майны миксерда тугылыйбыз күпергәнче. Аннары біз аңа өстибез 150 грамм сгущенка, 60 грамм какао порошок һәм тәмләткеч ванилин. Эшебезне башлыйбыз. Менә безнең шоколадлы крем әзер. Хәзер мин крошкага крем кушып, аны кирпе формасына китерәм. Менә безнең кирпе әзер. Хәзер без аңа кремнан энәләр утыртабыз. Кондитер капчыгына крем салабыз. Менә минем кирпеләр әзер. Аларны хәзер табынга бизәп чыгарырга кирәк. Табынга бизәп чыгару өчен төрле кеше төрлечә үзенең фантазиясын куллана. Мәсәлән, кирпе өстенә алма куярга була, ул алмага да, алмада җыя. Җиләккә килә ул бакчага, җиләк куярга була, Виктория җиләге. Ә безнең кирпе урманга, гөмбәгә барган. Һәм без аны гөмбәләр белән бизибез. Кирпе гөмбәне өстенә җыя. Менә безнең
Кірпі бик шәп күмбәлеккә очраган, опяталар, масленкалар. Кырында баласы да бар. Яфракларны без алдан әзерләдек, ул мастикадан ясала. Менә безнең матур кірпілерimiz әзер. Аны сіз де булдыра аласыз. Балаларыгызны куандыра аласыз бәйрәмнәрдә. Үйегездә балалар тавышы тынмасын. Сәламәт яшәгез, бай яшәгез. Фу-фу-фу-фу-фу-фу, но в пенеле в ток не фу, самый сильный я в лифу, и боюсь одну лифу. Әлеге гүзәл гөлләргә, чәчәкләргә карап җыр сузасы килә. Алдагы сюжетыбызның геройлары җырчылар. Сайладым мин сине гомерлеккә, барың булырсың дип тормышта. Миңа сине, сиңа мине язган, көндә рәхмәт угым язмышка. Алыштырмыйм сине, алыштырмыйм, ялтыраган алтын көмешкә. Югалтасым килми сине, җаным, алыштырмыйм сине бер кемгә. Чаллының койсы урыннарында йөрергә яратасыз гаилә белән. Без инде Чаллыда бик еш кайтырга тырышабыз инде, вакыт булган саен җәй көне күбрәк инде. Чаллы гомумән шуй шәһәре бик чиста, шундый бик уютный, кешеләре бик итәгатьле, шундый мәрхәмәтле диярлек. Гел тартып тора, үзенең туган ягым булгангамы. Шушында кайтсам, гел кәефләрем күтәрелеп китә. Ә инде иң яраткан урыннар инде ул безнең әлбәттә Сара Садыкова кыры, мэрия кыры инде элек-электән калган елкада гүл әйтергә яратабыз. Элек инде мин монда эшләгәндә инде яшәгәндә чыгышлар ясыдырым елкада. Хәзер менә баланы алып барабыз бик кеше. Әниләргә генә була торган хисләр менә нинди алар? Бала тугач инде ул ничектер тынычсызлык югала диярлек, менә төнне дә җоклаганда ниндер ширки үтеп китсә дә уянып китәм инде, нәрсә булды микән? Берәрсе тешләми микән? Бер инде ширки шунда. И машина артында йөргәндә бик каты үзгәрәсең икән, элек булай чабам дип әйтмәсең инде. Тизрәк йөри дирем. Хәзер инде бала белән булгач иң беренче аны кайгыртасың. Нәрсәдер булмасынмы дип урамда бик сак йөрибез инде без. Шундый менә ничектер элекке кебек тынычлыгым бетте диярлек. Нәрсәгә таянасың син тәрбияләү өлкәсендә? Үзебезнең тәрбиягә таянабыз инде һәм инде заманча теге хәзер мәктәпләр бик күп развивающий. Мин инде уйлыйм кичкенәдән үк баланың хәтере бик яхшы. Шуңа кичкенәдән үк шушы развивающий мәктәпләргә йөртәбез, хәрефләр, төсләр өйрәнәбез, биебез, җырлыйбыз, теге чувство ритма, чувство такта киләчәккә бик күп файдасы тияр дип шуны мәктәпләргә йөртәбез инде. Иммунитетны күтәрер өчен, йөзәргә өйрәнер өчен бассейнга йөртәбез. Ә инде тәрбия ягыннан олы кешеләргә хөрмәт тәрбияләргә тырышабыз инде. Һәм инде ачуланабыз. Теге бөтенләй берне позволено дозволяйтмыйбыз, иначе башка менеп утырырга мөмкин. Орышабыз да, кайышны нәрсә икәнен дә беләбез. Нәкъ безне әниләр ничек үстергән, шулай үстергә тырышабыз, избалып итәргә тырышмыйбыз. Ну, уенчыкларны инде ебеткә керсәк инде уенчыксыз чыкмыйбыз. Ансы минустыр. Җырларны үзеңә сөйләгәндә нинди эчтәлектәгесен сөйләргә тырышасың? Аның бер юнәлеше бармы, әллә син төрле өлкәгә керәсең? Эчтәлеген мәгънәле сүз булсын инде, теге нәрсә күрдем, шуны яздым дигән шагыйрьләрне бик яратмыйм. Шуңа күпчелек җырларны хәзер инде Илназның җырларын башкарам. Ул инде теләсәң сүзгә язмый. Шуңа инде аңа бик каты доверь әйтәм. Бөтен яктан да киен дә, сүзләрен дә бик үземә туры килә торган җырлар иҗат итә, Аллага шөкер. Güzel. Син бит бик әйбәт кеше. Безгә кичкә шәкшәк кирәк. Менә кичкә кадәр ничек өлгертимсең? Минем машинам да юк хәзер. Табам мин сиңа тиз машина. Абзый иде инде. Булышсаң син генә булышасың. Ярар, әйдә. Кая барабыз? Типа 60. Ургылы ташый күңелдә сезгә дигән теләкләр. Бәхетле булыгыз бер үк телим ихлас йөрәктән. Матур гомер кичерегез, шатлыкта яшәгез.
укытучы һөнәрең бар. Нишләптер бердә сине мәктәптә укып йөргәнеңне күргән юк әле. Bu зрятнаштырган сорау инде. Дипломы бар, укытучылыкның аспирантура бүлегендә тәмамлаган кагазы бар. Әмма ләкин әлеге ул һөнәр белән мәктәпкә барып эшләгән юк. Бүгенге көндә инде укытучыларның зарплаталарын күтәрсәләр дә, мин бик сөенәм алар өчен. Минем белән укыган студентлар күбесе мәктәптә укыта, балалар тәрбияли. Ничектер мин аны әле үземнең кул астыма кулайрак килә торган эштер дип уйламыйм мин. Әмма ләкин булып торсын әйеме, һәрбер эш Әлбәттә. бер-берсенә бер кайчан да комачауламый, ул югары белем һәркемгә дә кирәк. Бигрәк тә укытучы һөнәре. Җырларга кереп китсәк, соңгы араларда нинди эшләр белән мәшгуль булып йөрисең? Нинди тематикага язасың? Бүгенге көндә нинди генә тематикага җыр язсаң да халыкның зәвыгын алып булмый. Ни өчен дигәндә бик күп кешеләр шулай дип әйтә, бик күп авторлар да шулай дип әйтә. Бүгенге көндә такмаклар кирәктер дип уйлыйм мин халыкка. Ниндидер диапазонный озын җырлар язып эшлим дисәң, ничектер менә элекеге вакытка караганда халыкның зәвыгы җырларга карата түбән дип әйтергә мин. Аларга чыгып сәхнәдә менә сикереп, биеп, тилереп, билдән түбән нәрсә сөйләп, шундый менә нәрсә белән халыкның ничектер бүген күңелен шуның белән күрергә кирәктер шикелле. Шулай ук такмакка кадәр үк төштемени? Безнең культура. Такмакларга хәтле бар. Дөресен әйткәндә, менә 3-4 нота арасында гына булган ниндидер яңгыр торган җырлар бүгенге көндә халыкка күбрәк эше ниндидер диапазонный, икешәр октавага кереп китә торган җырларга караганда. Һәр вакытта да үземнең ничек эшләгәнмен, ничек үземнең күңелемә хуш килә, ничек җөрәк тели, шундыйрак җырлар иҗаттабыз. Озын диапазон, тавышны күрсәтә торган, техниканы күрсәтә торганрак. Һәм яны үзем өчен генә дип эшләмим, әлбәттә башка артистларга тәкъдим итәр өчен. Әлеге җырларны язабыз менә. Bizning shak-shagimiz әзер qolshabamiz җәмәгать. Көчле алкышлар белән. Үйләребездә тынычлык булсын, өстәләребездә сый-нигъмәт торсын. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.